Сіз эфирда яңалыклар чыгарылышы студияда Лилия Гатина алга таба койбір темалар турында кыскача. Алтын бәрәңге, не үшін бәрәңгінің бәясе орта һәм ул каян китерелә? Хуҗасы кем? Бу турда чипсиләр Россиядә бу елның 1 гыйнварыннан йорт хайваннарын теркәү процедурасы мәҗбүригә әйләнде. Алтын бәрәңге җитештерүчеләр бәяләр артуның сәбәбен чәчүлек майданнарының кимүе һәм аномаль һава торышы белән аңлаталар. Россия Федерациясе Авыл хуҗалыгы министрлыгы бәрәңге уңышы түбән булуы турында хәбәр итә. Бүген безнең төшерү төркеме базарларның берсендә булды. Без яшелчәнең ни дәрәҗәдә кыйммәтләнүен, бәрәңгенең каян китерелүен һәм эшмәкәрләрнең нинди проблемалар белән очрашканын белдек. Барысына да һава торышының үзгәреп торуы гаепле. Яз көне кыраулар булды, җәй көне яңгырлар яуды һәм әлбәттә чәчүлек майданнары кимеде. Ә билгеле булганча югары ихтыяҗ һәм дефицит бәяләр артуга китерә. Картофель по сравнению с прошлым годом, я имею в виду статистику, беру только по нашему рынку, на 20 рублей подорожало. Но прогнозы неутешительные, так как в этом году нас подвело лето. Лето было очень дождливое, и картофель очень плохо хранится. Өстәвенә фермерлар складларындагы запаслар бетеп бара дип хәбәр иттеләр эшмәкәрләр. Шуңа күрә 2025 елда тенденция дәвам итә. Бәрәңге бәясе артуын дәвам итә. Картофель на сегодняшний момент поднялся. Он еще до Нового года немножко подскочил, сейчас уже хорошо поднялся. Цена закупочная у нас начинается от 42 до 50 доходит, в зависимости от качества. Также, соответственные продажи от 60 до 70 рублей. Там и качество на это сыграло на цену, и нету по регионам. Партияның зур өлешен Мәскәү алып китә. Шулга бәрәңгене Россиянең башка төбәкләреннән һәм чит илләрдән китерәләр. Ташулар Чувашия, Удмуртия, Үзбәкстаннан алып барыла. Быел эшмәкәрләр беренче тапкыр аны Адыгейдан сатып алган. Республикадан ерак булмаган төбәкләрне сайларга тырышалар. Югыйсә бәя тагы да югарырак булачак. Әмма сыйфаты сорау астында кала. Выбор картошки меньше стал. За счет того, что урожай такой, больная картошка была. Были дожди летом, и картошка была зараженная, тяжело ее хранить. И поэтому выбор был небольшой, и поставщики подняли цены за счет этого, что дефицит картошки. Она больше, я бы сказал, гниет, и дырки в ней, как червячки вот это грызут, проволочник получается, и прям где глазки, очень там чернота внутри. Чал эшмәкәрләре бәяләвенчә 2 ай эчендә бәрәңге 90-95%ка кыйммәтләнергә мөмкин. Мондый вазгыять бәрәңгенең яңа уңышы өлгергәнче сакланырга мөмкин. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Сергей Вильданов, яңалыклар. Хуҗасы кем? Бу турыда чипсиләр Россиядә бу елның 1 гыйнварыннан йорт хайваннарын теркәү процессы мәҗбүригә әйләнде. Мәчеләрне һәм башка йорт хайваннарын идентификацияләү әлегә хуҗалар теләге буенча башкарыла. Безнең төшерү төркеме Күскәй участок ветеринария пунктына юнәлде һәм әлеге процедураны күреп кайтты. Процедура күп вакытны алмый. Рика хәтта уколны да сизмәде. Микрочип ине эчендә урнашкан. Ул шул кадәр кечкенә ки, хайванга уңайсызлык тудырмаячак дип ышандырдылар ветеринарлар. Этләргә чипларны куйганда, этләр аны бик сизми дә, үзегез күреп торасыз, эт тыныч кына ята, шул холка ягына чип кадала. Микрочип теләсә кайсы эткә аның токымына тоту шартларына карамастан куела. Бу яңалык беренче чиратта караучысыз калган хайваннар санын киметүгә юнәлдерелгән. Хайванны югалткан очракта да аны табарга мөмкин булачак. Элек бу чипировать итү этләрне мәҗбүри түгел иде. 1 январьдан карар кирде. Хәзер без аларны 1 ел эчендә чипировать итәргә тиеш һәм ул эшне башладык. Этләрне 90 көн эчендә чиплаштырырга кирәк булачак. Яңа республикага кергән яңа этләрне дип әйтгәндә, аларны 30 көн эчендә чиплаштырырга кирәк. Барлык мәгълүматны бирергә кирәк безгә дип әйтгәндә, ветеринар хезмәткәрләренә, хуҗаларына кирәк булачак безгә информация паспорты, хуҗаның инанына. Гариза язарга шулай ук эт турында мәгълүмат бирергә, җинесе, кушаматы, яше, токымы турында һәм башка мәгълүматлар, хайванның идентификация номеры бердән бөтен Россия базасына кертелә. Шулай ук йорт хайваннары турында бөтен мәгълүмат та анда булачак. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Кирилл Хабзей, яңалыклар.
Социаль шилтерлер балалар үшін түгел республиканың бала хукуклары буенча вәкиләтле вәкиле Ирина Волынец 14 яшьтән кечерәк балалар үшін социаль шилтерләрне куллануны тыюны кертергә тәкъдим итте. 14-тән 17-гә кадәр яшүсмерләргә алардан бары тик ата-аналар ризалыгы белән генә файдаланырга. Бу уңайдан әти-әниләр ни уйлый? Толырак хәбәрчебез материалында. Олина Валиева радиолы баручысы ире белән бергә 2 яшьлек уллары Тимурны тәрбиялиләр. Балалар иртәме соңмы барыбер кулларына телефон алачак, әмма бу мизгелне кичектереп тору яхшырак дип ышана ул. Телефоннарның зыянын без барыбыз да беләбез, ләкин мин кечкенә генә сабыйларга телефон тоттыру яклы түгел. Шәхсән үземнең улым бар, кечкенә, инде аның яшьтәшләре телефонны бездән дә яхшырак беләләр. Минем улыма телефон тоттырганым да юк, тоттырырга әлегә теләгем дә юк. Әлбәттә, вакыт узгач ул телефонны кулына алачак, өйрәнәчәк, аны эш итәчәк, ләкин әлегә ул аңа кирәк түгел. Әлбәттә, улар шундый чаклар берәр кайда аның игътибарын җәлеп итәр өчен, тынычландырыр өчен телефонда мультфильмнар кушарга була. Бит бары тик шул яклап кына без аңа телефон күрсәтергә мөмкинбез, ләкин кулына тоттыру түгел. Республика омбудсмены тәкъдим иткән закон проектын Римма Шакирова да хуплый. Хезмәткәр сүзләренчә, 14 яшькә кадәрге балаларга телефоннан файдаланырга кирәкми. Элек ничектер ансыз гына да яши идек ди ул. Мин уйлыйм, 14 яшькә хәтле балаларга телефонны кулларына бирмәсәләр әйбәтрәк булыр ия. Беренчедән күзләре бозыла, икенчедән анда бик күп төрле информациялар аларга кирәк түгел. Шуңа күрә алар кулланмасалар яхшырак булыр. Республиканың бала хукуклары буенча вәкиләтле вәкиле 14 яшьтән кечерәк балаларга социаль челтәрләрдән файдалануны тыюны тәкъдим итә. Ирина Волынец Дәүләт Думасының гаиләне яклау, ата-ана һәм балачак мәсьәләләре буенча комитетына тиешле мөрәҗәгать юллаган. Шулай ук ул 14 яшьтән 17 яшькә кадәрге яшүсмерләргә социаль челтәрләрдән файдаланырга рөхсәт итәргә тәкъдим итә. Тик ата-аналар ризалыгы белән генә. Сәбәпләрнең берсе балаларны социаль челтәрләр ярдәмендә деструктив эшчәнлеккә җәлеп итү. Родители даже не догадываются порой, каким гонением, какой травле ребенок подвергается именно в социальные сети. Либо за какую-то неправильно выставленную фотографию. Либо просто так его находят недоброжелатели из числа знакомых, либо тех, кто не является окружением ребенка, и вот так вымещают свою агрессию в киберпространстве, потому что это сделать бывает намного проще, чем подойти к другому человеку вживую, глядя в глаза ему, унизить его, ударить, либо каким-то образом его достоинство ущемить. Ирина Волынец сүзләренчә, тиешле практика Америка Кушма Штатлары һәм Европа илләрендә уңышлы кулланыла. Шулай ук ата-аналар берләшмәсе һәм профиле экспертлар тарафыннан киң хуплана. Шуңа күрә Татарстанга мондый карарны гамәлгә кертү инициаторы булырга кирәк дип өстәде балалар омбудсмены. Лилия Гатина, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Тагын үзгәрешләр чалда агымдагы елда кайбер объектларга капиталь ремонт ясау планлаштырыла. Яңартулар 54-нче гимназиядә 88-нче сәламәтлеге мөмкинлекләре шикләнгән балалар өчен мәктәптә 7 азык-төлек блогында үткәреләчәк. Бу хакта башкарма комитет җитәкчесе урынбасары Мансур Фаттахов хәбәр итте. Шулай капиталь ремонт булачак объектлар исемлегенә башка учреждениеләр дә кергән. Общежитие Набережно-Челнинского политехнического колледжа, молодежного центра «Орион», детской школы искусств, Набережно-Челнинской инфекционной больницы, гаража подстанции номер 1 станции скорой медицинской помощи, молодежного клуба «Виктория», здания управления вневедомственной охраны. Мөмкинлекләре шикләнгән балалар һәм яшүсмерләр өчен солнышка тернәкләндерү үзәге, перекресток социаль адаптация үзәге, 3-нче балалар поликлиникасының сөт туклануы өлеше пункты биналары да яңартылачак. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз. До конца месяца комплексное обследование проктолога за 2050 рублей. Лазерное лечение геморроя, лечение анальных трещин за один сеанс. Альфа-клиник. Телефон 200 222. 200 222.